Sağlarmısınız мәхәббәт утында янучы хөрмәтләребез? Мөгъҗизалар тормышта түгел, бар әкиятләрдә генә очрый дисезме? Сез ялгышасыз. Чөнки бүген тормышта очрый торган бер мөгъҗиза, ягъни мәхәббәт хисе турында сөйләшә торган көн. Нәкъ шушы мизгелләрдә бер-берсен эзләп тапкан парлар, гашыйк булганнар, үзләре сайлаган ярларга хисләрен аңлатырга ашыга. Гашык кеше башкалар булдыра алмаганны да тормышка ашырырга сәләтле. Мәхәббәт үзе үк мөгъҗиза. Гап-гади кешеләрнең гап-гади хисләреннән туган бөек мөгъҗиза. Исәнмесез, кадерлеләребез. Ты что, пятерку, что ли, получила? Ә сезнең Тоси кебек мәхәббәттән ышанганыгыз бармы? Әллә инде аңа ышанмаучылар рәтендәме? Ә нәрсә соң ул мәхәббәт? Бу сорауга кешелек барлыкка килгәннән бирле нинди генә җавап бирелмәгән. Ә ул һаман ачык булып кала. Һәм бүген мин аны хезмәттәшләремә бирәм. Мәхәббәт. Тукта яңадан. Нәрсә өчен яраталар? Тамыр сорауын бир. Инде өчен бу бик катлаулы сорау. Белмим инде хәзер. Тукта, Лилия, шул дөньяга тукта хәзер нәрсә өчен яраталармы? Галим, син моны читарсың бит инде? Мәхәббәт нәрсә ул дигән шундый зур сораулар бирә инде кеше үзенә. Һәм минем хәзер бу сорауга ниндидер тирән фәлсәфи уйлануларга кирип китеп зурдан күп җавап бирәсе килми. Мәхәббәт ул төрле була. Туган илгә мәхәббәт, ата-анага мәхәббәт, сөйгән ярга мәхәббәт, балаңа мәхәббәт. Ихлас булсаң, бу хистә сине дә яратачаклар. Һәм инде сөйгән ярга булган мәхәббәт ул күзеңә карап кына аңлашу аның белән. Һәм инде мәхәббәтле гаиләдә, мәхәббәт тулы гаиләдә балалар да бәхетле була. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә. Һәрбер йөрәк аны яңарта дигән шигырь юллары белән мин тулысынча килешәм. Мәхәббәт ул минем өчен шәхсән бик зур бәхет. Олы бәхет, ул яшәүнең мәгънәсе. Мәхәббәт кешене гомумән дөньяга карашын үзгәртә. Мәхәббәт кешене ничектер канатландыра. Ул кешене кабул итә тулаем. Аның исендә, тавышында, ниндидер начар гадәтләрен дә тулаем кабул итү һәм үзеңне аңа ышанып тапшыру. Эчке дөньяңның да, гомумән идеяларыңны һәм алга таба булган планнарыңны да тапшыру. Мин мәхәббәтне хөрмәт сүзе белән аваздаш дияр идем. Чөнки хөрмәт булмаса мәхәббәт булмый. Хөрмәт ул кешенең сыйфатларына карап, сиңа карата булган гамәлләренә карап барлыкка килә. Һәм менә шуннан соң иң беренче кеше күңелендә хөрмәт уянадыр дип уйлыйм. Аннан соң инде мәхәббәт. Бер-берсенә мәхәббәтле күз карашлары белән генә караучы, бик талантлы, бик матур пар бүген бездә кунакта. Менә бер-берсен аңлыйлар микән? Шуны сезнең алдыгызда дәлиллигәл. Бездә кунакта Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театры артистлары, Татарстанның атказанган артистлары, парлы гаилә, Алия һәм Фәнис Калимуллиннар. Саумысыз, хуш килдегез. Хәйрле иртәләр, исәнмесез дуслар, исәнмесез хөрмәтле тамашачылар. Менә Зөлфия бик матур итеп тасвирлады сезне. Дөресме бу? Чын барлыкка туры киләме? Бер-берсен күз карашыннан аңлаулар. Аңлыйсың икән, 27 ел яшәгәчтән күз карашыннан да кирфек сирпүеннән аңлыйсың икән, өйрәнәсең. Гомумән мәхәббәт ул һәркемнең шәхси эше, мәхәббәт ул көтмәгәндә барлыкка килә. Сезнең мәхәббәттегез ничек туды? Көтмәгәндә булды ул. Әзерләндегезме махсус? Яки уйламаганда көтмәгәндә барлыкка килде? Без 3 ел ярым театр училищесында бергә укыдык, бер курста, име? Ул вакытта инде әле безнең бер-беребезгә артык игътибарыбыз юк иде. Әмма ләкин барыбер күзәтеп килгәнбездер инде, нәрсәдә булса теге күзәтүләребез булгандыр, бер-беребезне өйрәнгәнбездер инде без. Бик артык игътибар итмәсәк тә. Менә укып бетереп, театрда бер сезон эшләгәчтән ялкын кабынып китте менә шуннан соң. Алия нишләптер дәшмичә генә утыра. Апа дип әйтәсе килми инде. Шуңа күрә Алия дип генә әйтәм, ачуланмасыз. Күз карашларыгыз очрашты әллә? Юк, тыңлап торам да, күз карашлар безнең әллә кайчан очрашкан инде. Ләкин үз вакытында үз теге 3 ел ярым буе теге нитеп барган, тикшереп теге сынап барган кешене бер дә читкә җибәрәсе килмәде, эләктереп кенә аласы килде. Димәк, сынап килдегез. Алия бүтән төрлерәк аңлата монда. Менә бит инде ул уку бергә, эшләү бергә, яшәү ансыда бергә. Сезнең шулаймы яки уку бергә, яшәү бергә, эшләү бергә?
Ниче керек үтә буна безгеләр. Монда бит 27 ел ул бит законлы, укыган елны 3 елын кушсаңансы бит 30дан артык бит. 1 ел эшләү бит әлдә 31гә тула монда. Икегездән құрылған мөнәсәбәтләр дип әйтергә кирәк. Менә эш өйгә кайтамы? Шул кызыксындыра мин. Чөнки без өйдә гел эш турында гына сөйләшәбез. Biz kollegalar olarak şul sırau bir şeydi. Kayta indi. Bizde de şul hal iyice kayta, işte iyerip kayta. Ondan sonra bir noktasına kelip jetesin de ol, işte hallerini söyleşip indi. Eyde, tuktatı gele. Kuşi gelip başka temaga gailege iyice eyde rahatlani gelmene iyide turu bilen onu tıp dip naşlaytır banlarsın. Şulaytırıp tuktatmasan tuktatıp da bulmayan. Bara ol. Гаилә тормышының беренче еллары гадәттә игътибар күрсәтүгә бик аерылып тора бит инде. Беренче бәйрәмегезне искә төшерә аласызмы бергә үткәргән? Bizning endi uylanish vaqtlarimiz көз көне булды, сентябрь ayında, әйме. Туй мәҗлесләреннән соң шуннан соң килгән яңа зур бәйрәм, яңа ел булгандыр ул, әйме. Безнең шурлар ничектер бераз теге юклыграк заманнар иде бит. Әйбер дә юк янда, акча да шуның хәтле күп түгел иде. Менә мин хәтерлим, бәйрәмнәргә җиләк җимешләр алганы менә Ananaslar alганны хәтерлим мин. Шул ананасларны берәр ай алдан алып, гәҗитләргә төреп, аны холодильникның иң аскы нине куядыр игенде саклансын дип. Шуннан соң мандариннар кытлыгы. Мандариннарны әллә ни күпме алдан алабыз да очраганда, шуннан соң һәр көнне берәр мандарин әкрен генә чери башлый. Берәм китә, яңа елга бетә, яңа елга тагы эзләп йөрисең чыгып. Менә ничектер шушы ниләре белән истә калгандыр ул. Юкны бар итү белән хәтерле. Бар итү белән. Чынлап та без юктан гына башладык инде. Авылдан бер кашык белән чыгып киткән балалар инде бер чемодан тотып, шуннан Аллага шөкер инде менә шулай әкрен. Шуңа күрә дә тормыш кадерле дә, гаилә дә, кыйммәте дә шунда дип уйлыйм мин аның. Менә шул башлангыч еллар дигән син тасвирладың инде. Менә Алиядән сырыйсы килә. Башлангыч шыр бит ул нәрсә дисәң дә Котлаурак деген балалар. Аннары сіз әйтеп үттегез инде 27 ел бергә яшәгәч, кирпек сирпүеннән дә аңлый башлыйсың. Бер-берен дисең, менә шул башлангыч шырда хатын-кыз дәшми калса, барысы да әйбәт була дип инде өйрәтергә яраталар безне өлкәннәр. Менә шул башлангыч шырга мөнәсәбәт һәм сезнең фикерегез, Алия. Башлангыч шырда шуны да эндәшмичә калсаң әйбәтрәктер, ләкин ул шәхсән миңа кагылмады. Ул башлангыч шырда без бер-беребезгә дәшми калалатып чыктык. Шуңа күрә беренче 1-2 ел ул безнең бер-беребезне бастыру, характерларыбызны өйрәнү һәм ничегрәк дөрес җайлап килергә икәнне күрсәтү. Аннан соң тормыш итә балалар тугач, балаларны үстерә тагын шулай кабатлана үзеңнең ягышларыңны өйрәнеп, ничек иреңне җайларга кирәк икәнен һәм дә Аллаһка әлхәмдүлилләh шөкер бүгенге көнгә килеп җитеп, менә шулай хәзер инде бер күз сирпеп кенә алып җитә. Дәшергә дә кирәк. Дәшергә дә кирәк. Ничә еллар дәвамында гаилә тормышының төп кыйммәтләрен ачыкладыгызмы? Шуларны санап китә. Яки еллар үткән саен үзгәрә барамы? Юк, менә еллар үткән саен тормышның менә кыйммәтләре ул бер-береңә иң беренче игътибарлык һәм хөрмәт итү. Менә шун мәгънәсендә хөрмәт итү. Мәхәббәт инде ул мәхәббәт ул һәр вакытта ул синең белән беренче елыңнан башлап менә хәзер хәтле ул ашкыр мәхәббәткә үрелеп бара ул. Ул мәхәббәт көннән-көн артып кына бара. Чөнки син аңлыйсың, синең кадерле ирең ул бәхет ул синең янда булу. Сен шуңа күрә көннән-көн сәгать сайын яратып кына торасың, яратып кына барасың. Шушы яратуны югалтмас өчен Фәнис шаккатта оптырып. Мин әйтәм, мин аңа гел әйтеп яшәм, мин сине яратам. Ләкин менә үзеннән аның син мине яратасыңмы дип әйткәндә, ул менә эндәшмичә калуы гына менә кай вакытта бик катты теге бәйрәмнәрдә әйтә ул аны, ләкин ул әйтә, гел әйтеп торган әйбер тәмен жоғалта ди. Шуңа күрә безнең татар егетләренең тәрбиясе шундый. Без кичкенәдән өйдә үк әти әниләрнең мин сине яратам дип әйткәннәрен ишетеп үсмәдек, дөресен әйткәндә. Бит безнең тәрбиябез икенче, бездә менталитет икенче. Шуңа күрә без алай бик кычкырып йөрмибез. Без эш гамәлләребез белән үзебезнең хөрмәтебезне күрсәтәбез, яратуыбызны. Менә шул эш гамәл дигәннән бер-берегезгә карата көтелмәгән бүләкләр ясыйсызмы? Беләсез, кем активрак бу юнәлештә? Менә көтелмәгән бүләкләр дигәндә мин менә иремнең бик матур йөрүен яратам. Шуңа күрә мин һәр вакытта үземә менә кибеткә кергәндә мин үземә әйбер алмыйм. Мин аңа
алырга тырышам күбрәк. Аны киендергә, аны карарга тырышасың. Аны киендергә. Менә ул теге өске киемме, эшке киемме, һәр вакытта мин аңа нәрсә булса да алып кайтырга тырышам. Мин хәтта менә кызым да әйтте, әни, син тине бигрәк яратасың инде. Гел аны теге бүләкләндереп кенә торасың. Үзеңне яратырга кирәк ди. Ләкин мин иң беренче мин аңлыйм, әгәр дә мин якыннарымны яратам икән, мин шуның белән бәхетле һәм мин үземне дә шуның белән яратам. Hiç kine de sizin 27 yıl birge gımır etkenler diye aytып булмый. Әле менә гашык булганнар гына кебек. Бүләкләр бирегә ярата ул, бүләкләр бирәм, бу бәйрәмгә дә менә хәзер 14-те, 23-е җитә, шуннан соң алга таба яңа елларына да юк инде кирәкми миңа бер нәрсә дә алмаз зинһар. Бик күп инде әйберләр җыйма шуны әйбер. Юк, барыбер бер нәрсә булса алырга кирәк дип. Ул үзе инде миңа әллә нәрсә кирәкми, миңа бер кичкенә генә бер нәрсә бүләк итсәң дә минем күңелем була ди ул. Аннарсын шунда әйтә торган сүзе бар аның. Мине алай-болай мине үпкәләтсәң, аннан соң инде син минем яныңа теге гафу үтенәсең булса, минем янга ничек килергә белмәсәң, миңа бик тәмле җимеш, я булмаса шикләвекләр алды. Ул җимешләр шикләвекләр ята. Шуннан соң мин иреп китәчәкмен, син сүз әйтмәсәң дә аңлаячакмын шул нәрсәдә икән дип, шулай итеп аның әйтә торган сүзләре дә бар. Менә балалар дидегез, гаиләдә нинди тәрбия бирергә тырышасыз? Менә шушы гаилә нигезен саклап калуда яки сез аны сүз белән аңлатмыйсызмы? Үзегез белән бер-берегезне тотышыгыз аркасында гына да күренеп алар аңлыйлар маны. Чынлап та менә баланы тәрбиялый мин хәзер шулай итәм, менә булай итеп куям, булай эшләп куям дип тәрбияләп булмый инде аны. Дөресен әйткәндә без үзебез дә алай итеп тәрбияләмәделәр. Чөнки без үзебезнең әти-әниләрнең мөнәсәбәтләрен күреп, тагын читтәге кешеләрнең мөнәсәбәтләрен күреп чагыштырып, ничектер менә үзебез дә шулай тәрбияләндек дип әйтәсе килә. Бу очракта бездә дә шулайрактыр инде ул. Балалар алдында ярамый. Тыелырга кирәк монысыннан. Әйе, моны балалар күрергә тиеш түгел. Балалар бу турыда нәрсә уйлар дип шулай иттереп, мөгаен шушы гамәлләребезне дән инде күреп, балалар теге үзләренә кирәкләрен ала торганнардыр. Чөнки бала тәрбиялим дип кенә тәрбиялеп булмый инде аны. Яхшы, икегез дә артистлар арагызда көндәшлек юкмысың? Я, уйлаганыбыз да юк, Аллага шөкер. Көндәшер өчен аңа Җирлек булырга тиеш. Җирлек булмаганда юктан көнләшеп яту, гомер итү ул үзе бер шир. Кая монда көнләшеп булсын? Иртән бергә, көндез бергә, кич бергә, спектакль бергә, кайтып китәләр бергә. Кая монда көнләшергә урынмаса? Ичмаса бер жол икебез теге аерымракта туры килми. Мин репетициядә булганда, син өйдә калып, яисә син репетициядә булганда, мин өйдә калган чакларда ичмаса бик булмый дип, сирәк була дип. Минем күрше әби бар инде, апайым да ул әйтә, менә ирем белән яхшы яшәр өчен һәр вакытта янында бул. Кунакка барса да аннан калма. Ул кайчан ята шунда ят, ул кайчан тора шунда тор. Без өйдәге шулай. Ул ята икән, көндез мин ятам. Яшь парлар, истә калдырыгыз, бу бик әйбәт киңәшләр. Менә шулай киләчәктә дә сезгә бергә ятып, бергә торырга, бергә йөрергә насип булсын. Кунакка килеп, шулай уен көлке шаяру һәм җитди сөйләшүегез өчен рәхмәт яусын. Бик зур рәхмәт, бәйрәм белән барыгызны да. Сау булыгыз. Без кунакларыбыз белән сау булашып, һава торышына тукталыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә болытлы көн, кар яучак, 5 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама ярышчалы Алабугада аязучан болытлы һава, кар көтеләм, температура 3 градус. Төньяктан Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида болытлы көн, явым-төшемнәр көтеләм, 2 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатышта Арча-Кукмара Балтачта болытлы, температура 4 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә кар яучак, 5 градус салкын. Чистая Нурлат Мамадышта шулай кар яучак, 3 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Айверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә.
Мәркәзебез Казанда болытлы көн, қор яучак. Температура көндіз 6-8 градус салқын. Жел төньяк көн батыштан орташа тезлектә. Атмосфера басымы төркемеш бағанасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Һава торыштырында әлегә менә шулар иде, көннәрегез куанычлы үтсен. Bugün 14 fevralda Татар мәгърифәтчесе, тел галиме, язучы, тарихчы, тәрҗемәче, этнограф Каюм Насыриның тууына 198 ел. Каюм ага гакыл һәм тәҗрибәнең тыгыз бәйләнештә торуын күрсәтә. Һәрбер нәрсәнең шиге бардыр, әмма гакылның гына шиге юк ди ул. Гакыл һәм тәҗрибә ул җир белән су кебектер. Мәгълүм ки, су белән җир бер-берсеннән башка берни эшли алмыйдыр ди. Dünyada bulgan яңалыкларны җиткерү өчен сүзне хезмәттәшебез Алия Селимҗановага тапшырабыз. Яфраклары бизмә яки поролон, ботаклары тимер чыбыктан. Дизайнер Юлия Каз җилем, буяу һәм башка кул астындагы әйберләрдән шыңга охшаган бәләкәй агач модельләрен ясый. Кыз әйтүенчә, диорама белән макетларны ул балачактан ук җыярга яраткан. Бер вакыт үзенең эше тимер юлы өчен ул өйләр сатып ала. Агач сыннарын үзендәге материаллардан ясарга була. Сделала, выложила в интернет. Ясадым да тимер юл моделистлары күрә ала торган биткә интернетка куйдым. Шул агачка бәйле бик күп җылы сүзләр, уңай фикерләр яздылар. Алга таба шушы яңа идея белән кызып китеп, тагын ясый башладым. Хәзер Юлия төрле агач сыннарына заказлар кабул итә. Нарат, чыршы, кайын. Кайвакыт баобаб яки сакура ясап бирүндә сырыйлар икән. Дизайнерның төп заказ бирүчеләре тимер юл моделистлары һәм диорама ясаучылар. Кайвакыт баласына үй эше итеп кулдан ясалган әйбер кирәк булганда, шәхси заказ белән ата-аналар да мөрәҗәгать итә икән. Алга таба дизайнер үзенең күнекмәләрен камилләштерергә уйлый, ясаган сыннары чын агачка охшасын иде дип тырыша ул. Осло мәдәнияте тарихы музеенда рун ташы куелган. Археологлар әйтүенчә, биредәге язулар дөньядагы иң борынгысы. Оларга 2000 ел чамасы булырга тиеш. Рун ташына 2021 ел ахырында Ослодан көнбатышка табарак Тирифьорд күле тирәсендә тап булалар. Моннан тыш кремация чакырында таштан тыш янган сөякләр һәм күмердә килеп чыга. Сөякләр һәм агачтагы углерод изотопларын анализлау язуларның безнең эраның 1 һәм 250 ел аралыгында төшерелгәнен күрсәткән. Гадәттә рун ташлары викинглар күмелгән урыннарда куелган. Рун символлары төшерелгән ташлар Скандинавиядә билгеле булган иң борынгы алфавит. Кудаханәгә рәхим итегез, бездә кунакта филология фәннәре кандидаты, сынлы сәнгать музееның өлкән фәнни хезмәткәре Зөфәр Мөхәммәтшин. Зөфәр әфәнде, саумысыз, хуш килдегез. Без үзегез әйтмешлек, сезнең белән очрашкан бар иде инде Бакый урманчы хакында аңа багышлап тапшыру әңгәмәләр эшләгән бар иде. Тик әле сез вакытта башталып кына җибәргән кызыксыз дигән идегез. Анда мин юк идем, мин барысын да белмим. Хәзер китап әзерләгәнсез. Бакый урманчыга багышланган. Нинди китаплар алар? Февраль айы аның туган көне кергән ай икән дә исәп калсак, шул турыда сөйләшик. Менә иң беренче чиратта нәрсә дип әйтергә кирәк. 17 ел вакыйгасыннан башлыйм инде. 17 елда аның улы Айдар урманчы, Бакый урманчы сынлы сәнгать музеена аның шәхси архивының бер өлешен вакытлы кулланышка тапшыра. Һәм шушы вакытта инде мине эзләп таптылар. Нәҗип әфәнде Накаш шуннан күрешеп, сөйләшеп дигәндәй, менә шулай итеп очраклы рәвештә генә Бакый урманчының шәхси архивына кирип китәргә туры килде. Һәм инде безнең директорыбыз Розалия Миргандин кызы Нургалиеваның үтенече буенча biz фәкыйрегез аның шигырьләр китабын әзерләй башладык. Вот, шул шигырьләр китабы әзерләгәндә, аның шәхси архивлардан танышканда шатлык, кызыклы әйберләр килеп чыкты. Димәк әле моңынчы дөнья күрмәгән әйберләргә дә тап булгансыз. Монда гомумәндә менә бу китапларда тегесе менә бу китапларда 90% дип әйтим, ничек дигәндә, аның җәмәгате Флора апа
Флорапа урманчы, Ахматов урманчы шактыгына өлешләрен, хикәяләрен, бер күпмедер шигырьләрен газеталарда, журналларда, айрым китапларда бастырылгалаган. Ләкин инде мондый ук дәрәҗәдә бу рәвешле, әле бу аның шәхси язма мирасын әле беренче мәртәбә халыкка, укучыга тәкъдим итү. Ул бит инде рәссам буларак кына билгеле күбесенә. Әлбәттә, без аны рәссамнан да бигрәк, аны тамашачы, укучы, гадәттә скульптор үзе язганча уйма сәнгатен генә күз алдына китерә. Уйма сәгать аның үзе язганча, менә истәлекләрендә дә бар, көндәлекләрендә дә. Башлангычы да бик матур бит, шигърияткә гашыйк рәссам. Дип куйдым. Бу китапларга нинди байлыклар тупланган? Менә бусында иде безнең анда әле монда шигырьләрнең бер өлеше генә. Мин анда әзерләп куйдым. Ул гомеренең соңгы көненә кадәр шигырьләр язган. Гомеренең соңгы көненә, соңгы сәгатенә кадәр. Сәгатенә кадәр хәтта. Кадәр. Менә әйткәнемчә, 6 август 90 елда иртә торып язган шигыренә бар. Ул үләр сәгатьләре җиткәндә язган шигыре. Һәм алар барысы гарәп графикасында. Һәм алар башта үлгән шигырь графикасында язган кеше. Менә бусында инде менә бу җыен фондында аша чыгарылган китапта анда инде өлешчә берникадәр шигыре, аннан соң үзенең шәхси үзенең мәкаләләре, берничә мәкаләсе, аннан соң бер көндәлеген, 86 ел көндәлеген кертеп, һәм инде хатирәләреннән үзенең тормыш юлын шәхсен ошатырган айрым гына истәлекләрен бирдем. Менә истәлекләр дигәннән шуларның берсе, дошманнарга рәхмәт әйтәм. Намус сатып алар миңа булыштылар үргә ашарга, көнләштеләр, кир эзләп өйрәттеләр, абайлап, саграк булып, камилләшү алардан булды миңа. Аның иҗаты һәм шәхесе шушындай, менә шушы шигырьдәге шәйен аның. Әгәр дә менә шушындай каршылыклар булмаган булса, аның тормышында, язмышында, әлбәттә, Бакый Урманчы моның кадәр үрләргә, моның кадәр уңышларга әйтик ирешә алмаган булыр. Ул менә чыннан да шулай, чынлыкта бит инде каршылыклар шәүсәсен. Менә үлгән көнендә аның язып калдырган шигыре дә бар дисез. Нинди юллар ул, әйтә аласызмы? Менә ул сымга биттендә, хәзер сезгә күрсәтәм. Ул ничектер сәгатен язып калдырганмы аның? Юк, сәгате язылмаган. Флорапаның менә үлем көткән сәгатендәге халәтен язган иштәлеге бар. Мин аны Ходай насип итсә, менә икенче бер китапка кертәм. Менә монда шигырь булайрак. Гомеремнең моның инде теле гафу итегез, теле авыррак Макыйрманчының. Гомеремнең салмак агымлы унча рәхмәте белән аерылган дәверенә килеп җиткән идек инде. Айгыл белән гомеремнең яңа мәгънәви кыйммәтләр белән талгын хәлендә дәвам итәм әле. Айгыл да яңарак бер сыйфатта булып, мәгънәдәр сурәттә күренә, минем гомеремнең хуҗасы ул инде. Менә бу аның шул соңгы әңгәмәсендә булай килеп чыга, ул кулына яза алмый, сөйли, магнитофонга яздыра, Флорапа. Менә яңа этап башлана. Өченче китапка да килеп җитә. Бусы инде Ибн Фазланың Болгар иленә килүе. Аның тарихы да кызыклы. Бакый Урманчы еш кына Уфа шәһәренә, Башкортстанга йөрергә яткан, андагы дуслары белән очрашырга яраткан. Һәм инде шунда барган вакытта бер кыска гына әйтеп китим, Бакый Урманчы ул тарихчы да. Ул бик күп татар тарихы һәм бик күп әйберләр белән шөгыльләнә, сәнгать тарихы белән, татар тарихы белән, Россия тарихы белән. Аларны өйрәнмәсәң эшләп тә булмый. Әлбәттә, тагын шигырь ясарга туры килә, фикерне белдереп дигәндәй, ул кемнегенә әсәрен, скульптор әсәрне, уйма әсәрен шәхсне ясарга алынса да, ул шәхеснең иҗатын өйрәнә, шәхесен өйрәнә, аның мөнәсәбәтен, аның характер үзенчәлекләрен, һәрбер детальне өйрәнеп кенә ул фақат шушы вакытта гына эшкә тотына ала. Һәм шулай итеп тотынганда, кемнең алсаң, Тукай инде, Мәрҗани инде, Әмирхан һәм башкалар. Менә бу очракта да шулай ук Уфага баргачтан Риза Фәхретдиновның архив белән танышырга туры килә. Ул вакытта инде Риза Фәхретдинов архивын тапшырган балалар Диния Нәзарәт архивына.
шәхси архивын. Шушында ул Ибн Фатланның Риза Фахрдинов тәрҗемә иткән Ибн Фатланның кулъязмасын таба һәм уланы күчереп ала. Күчереп ала һәм нәтиҗәдә 68 елда күчерелгән, сентябрь аенда күчереп аланы. Монда казанлыларына тәкъдим итә. Казанлыларында ул вакытта Зәки Нури вакытлары баш редактор. Бу әйбернең аны монда мин аны керттем, аның искәрмәләре бар. Бу Ибн Фатланны бастырырга бик ашкынып тормыйлар, аның сәбәпләре бар. Ни өчен дигәндә шушы елларда Нуридхан Фаттахның Ител су акатырган романы басылып чыгара тиеш була. Шуның белән ул әсәр вакытында дөнья күрми кала. Менә Рзали Мергана рәхмәт, без 1100 еллык уңайдан улай берне мин культурага, мәдәният министрлыгына биргән идек. Һәм инде алар безнең бу проектны купладылар. Без 1100 еллыкка Риза Фахрдинов тәрҗемәсендә һәм Бакый Урманчының кыска гына искәрмәләре белән, әлбәттә ул искәрмәләрне инде миңа күп эшләргә туры килде, күп эшләргә туры килде. Шулай итеп без узган елны октябрь айында шушы китапны без әкрен генә эшләп чыктык. Иң беренче чиратта менә бу китапларны чыгаруда мин иң беренче чиратта бу якташлык җәмгыятенә рәхмәтле әйтергә тиеш булам. Ирек Мөнир улы Закировка. Һәм мин иң зурысын әйтергә тиеш булам рәхмәтнең сезнең коллегагыз дип әйтим инде Разил Исмәгыйль улы Вәлиевка. Әгәр дә Разил Исмәгыйль улы Вәлиев менә җыен фонды аша бу китапларны чыгарырга хупламаса, чыкларышын хупламаса, бу китаплар менә бу китаплар дөнья күрмәсләр иде. Изге гамәлнең нәтиҗәсе зур. Әлбәттә, Бакый Урманчының шәхси икәнен һәм Бакый Урманчының әле бүгендә хөрмәткә лаек кеше икәнен мин аңладым һәм шуңа күрә шатлана эшләп ятам. Рәхмәт, эшегезне яратып эшләгәнегез күренеп тора. Тормышта уңышлар сезгә. Амин. Бакый Урманчы үзе бала чагын искә алып, төрле уенчыклар әвәләп уйнарга ярата идем. Камыштан уенчык өйләр, тегермәннәр корганым бар дип сөйләгән. Бигрәк тә агач белән эш итәргә яраткан. Хәзрәк үскәч хуҗалык өчен эскәмияләр, урындыклар, умарта йортлар ясаган. Хәтта скрипка уйныйсы килгәч, аны да үзем ясаган идем дип телгә алган ул. Милли сәнгатебезнең якты йолдызларыннан берсе күренекле сынчы һәм рәссам Бакый ага Урманчының иҗатын искә алыйк. Bu менә 69 елның җәе. Бу абит чагы безгә мотоцикллар белән килеп туктадылар. Мужигым менә яшәле вакытта абитка кайткан иде. Булар районнан килгәннәр. Кызым минем күзлегем кайыкка менә таныштырырга бирәләр. Хәзер менә мин шул вакытта гына белдем әле бак, что алар Бакый Урманчы безнең бабайларның кайнананың дуслары булганнар. Менә безнең төшкән карточка, менә мин әле анда совсем яшь. Менә кайнанам, менә ирем, монда Хади Токташ малай да бар әле. Менә инструктор комсомолы бар алып килгән Рафаил Сулейманов дигән кеше ие ул. Менә без шул вакытта гына таныштык. Шуннан гына мин аны белдем. Что Бакый Урманчы безнең авылныкы. Хәзер ул сүздән сөз киттек тә, кызым син каяга ди. Мин әйтәм, мин шушы кристаллы кызы. Кем ди? Менә мин әйтәм, Шаймырза Сәгыйның кызы мин. Минем әтинем үз белә дә торган сүзләр ди миндә тегенәргә дә. Кызым, мин әле ди синең әтиеңнең нә түгел ди, бабаны да беләм ди. Шаймырза бабай белән без болыннарда жүргән кеше ди. Минем әти болынга чыгарга ул вакытта яшь булган. Әтинең абыйлары икесе, берсе Шәйхетдин, берсе Бәдретдин булган. Ул вакытта болында кушлар, кушта жаталар, интегеләр, изегетләр яшь үсмерләр икән инде. Әтиләре Шаймырза бабай уртада жата икән инде, ике малайы ике жакта жата. Кәнтегеләргә таяк белән Бәдретдин, Шәйхетдин, тәк жатыгыз дип шулай итеп маклап жата икән инде, шулай дип сөйли. Без шуннан бик яратышып та киттек инде. Салтык буланы картинасында да Нурфияны ясый Бакый Урманчы. Нурфия апаның кайнатасы Хайретдин, кайнанасы Миңҗамал белән дус булалар. Кеше Салтыкка гел аларга кайтып йөри Бакый ага.
Олар үзіне кеңешке болса да қайтқаннардыр енді. Бабай менің бек ақылlı бек столетний кіші кеңешерге. Олар сізге қайтайды ма Бақия абай? Бізге қайталар, хатыны білен қайталар, сөйлешелер, кеңешелер. Бұл оларның үйлері бет, міне музей болып бітмеген енді үйлері тұра. Уақытларда енді колхоз оларның үйлерін bir жағында медпункт, bir жағында библиотека үйі. Оны менің мужик көшеріп екінші орынға ремонтлап салды енді. Олар тіп өзі орында түгіл. Идрис бабай шушы ауылда болған, өксіз малай болған. Оны өзі біздің ауыл халқы ердем етіп оқытқан. Міне ол оқып бітіргештін, оны көлшеркінге жібергенлер жігіт күлішке. Міне ол үйленіп, шында Бақи бабаңа еш жарымдық шақта, олар жаңадан мұнда үйленіп қайтқанлар. Ол олай деп әйтәдірі мұнда қайтқаштында. Мен қайшан бабаға отырған, мен шу уақыттан мұна есептен туғанымны деп. Бұл мұнда қайтқаш бабаға отырған. Көп қайталары, құрбан ашларына да қайталары, әйбәтләп әнне оқидыры, біз оларға барадырыйық. Аннар соң аның картиналары көбейе ішлеген үйінде, бөлмесінде. Ол менің бабайға соқранадырыйы енді. Ғайса, міне ішлейм, өзі біздің илде алмайлар дей тұрғаны жаным. Әшет жерлерге сатырға рұқсат бермейлер дейдірі. Аның жиылғаны, сарғайып біткені, енді кәндерге ішлеген картиналарда міне оларын ішлегендір енді. Кіші салтық Иделден ирақ түгел. Иделні бик яратқан Бақияға, ғұмырының соңғы елларында Кама тамағындағы йортына да қайтып йөрөй. Міне ол енді қызығадыр, жаным бақшаға шығадыр, марталарны қарайдыр еді. Достым деп сөйлеседір ол бабайға. Достым, меңа бір марта илтіп қоярсың шында бақшаға де тұрғаны енді. Міне ризалашалар. Міне олар қайтадыр еді. Анда өз қатпа тәптішлеп езген. Олар дегенде жаталар, біз ерінде жатадыр, тәптішлеп сөйлесіп жаталар енді олар. Аны оларда ақырасайында ақша білен бек еркеншілікте болмағанdır жаным. Дегенде қазанда да міне шол ғайсаға соқранадыр енді ол. Шушы картиналарымдарына сатылсам да ғаламет болыр едік. Бақи Урманчы өзі де, ижаты да кіші салтық Кама тамағы Идел білән дә бәйлі. Кіші салтықтағы Урманчы йортын музей етәсейді. Қылғалинің қиссайы Юсуф поэмасы білән тәңгәл келген туғрылықлы мәхәббәт тарихлары бихисап. Бұрынғы заманнарда қызларының келешек ғойле язмышлары әйбәт һәм мәхәббәтләре туғрылықлы булсын өчен дип, ата-аналар оларны озатканда сандык төпләренә шигүле сөлгегә төрелгән Юсуф китабында салганнар. Киләсе сюжетта үзләренең мәхәббәт тарихлары белән уртаклашкан тәҗрибәле парларны күрербез. Аш ишегең мин керәем, синең нурлы йөзең мин күрәем имди дип мөрәҗәгать иткән Юсуф Зөләйхасына. 30, 40, 50, 60 ел бергә. Гаҗәп саннар кебек. Уйласаң, гомернең яртысы сайлаган ярың, тиң парың белән үткән. Авырлыгын да, шатлык сөенечендә бергә үткәргән алар. Бу матур парлар белән сезне дә таныштырыйк. Без кинода очраштык. Biz iптәш кызым белән алда утырабыз, иптәш малай белән артта утыра. Без көләбез дә көләбез. Кызлар, әйтегез әле бездә көлик әле ди. Абый мәйтәм әйтербез. Шуннан безнең арттан чыкты да китте, 2 айдан өйләнештек. 2 ай гына җирдә. Нәрсә аны сузу зирәгә вакыт итеп. Шулай 53 ел бергә яшиләр. 3 кыз үстерәләр. Гөлшидә апа тегүгә оста була. Аның хезмәтләре Мәскәүгә кадәр барып җитә. Аннан кибеттә эшли, кешегә авыр сүз әйтмәдем. Әлдә яратып искә алалар ди ул. Мин уйлаган идем, мәйтәм гомер итәрлек булсын дип. Гомергә шулай яшәрлек булсын дип. Элгизар абый Майскида 29 ел өлкән инженер булып эшләгән. Хезмәт итеп тырышып яшәгән. Гел 2 эштә эшләдем. Тырышмый, булмый, гаилә, балалар бар бит ди ул. Лайыклы ялга чыккач та 12 ел эшләвен дәвам итә. Tünde bilen kilirler bit. Avtobus jibererler benim alıp getirge işke. İş boyunca men bir injener bütün savxozal bardım. Onda nindi xazayıstı ve nidi. Anasının da irte bilen uzatı koya. Men aytım her bir günne 2 iftarı aşatıp yanlışka jibererdim. Обязательно kıymak ibitqa.
Бонны вот хосы. Бик яратам. Бүгін таныштық. Икенче көн никах укыттык та без ике көндә. Мына шайтырып илле гомербез узып китте. Касыйм абый шахтада эшләгән, Мәдинә апа белән бер көн танышып, икенче көнне өйләнешеп тә куялар. Шуннан Киргизиягә китәләр. Куркмады, эшләр куркырмы, яшь вакыт. Яшь чакта кем куркуа. Шайтырып китеп бардык та, анда без бер ел мәкән, бер ел тордык инде точно. Анасы кирдән без монда әйләнеп кайттык. Монда кайттык та Әлки районы Алпа совхозында нәмәсе механик булып эшләде. Аннан соң монда килдек, птица фабрикада тагын холодильщикка укып, холодильщик булып эшләде. Нечә ел эшләде? 18 ел эшләде. Мин инде үзем монда килгәч Казанский птица фабрикада эшләдем. Историясе бик зуран сөйләсәң, безнең инде әни дә бар үзебез белән. Без 39 ел кайнана белән яшәдек, Аллага шөкер. Без барыбыз да бер тату семья булып яшәдек. Эш кызга тәрбия биреп, бүгенге көндә 7 ыныкларын сөеп яшиләр. Мине караган өчен әнине дә карап бит инде. Шуның өчен бик зур рәхмәт инде, нәрсәтем инде менә. Әнигә күреп чыккан бу җегетне күршедәге җегет квартирада тора бит инде. Хәзер чыкты да әйтә, менә җиһаннарда бер җегет бар ди, акыллы гына ди. Шуннан очраштык инде без аның белән. Очраштык, бер ел җирдә без аның белән. Айрат абый заводта эшли, Рыкыя апа да озак еллар заводта, аннан пешекче булып эшли. 2 ул үстерәләр. Хәзер 4 ынык, 2 ыныкчык рәхәтен күрәләр. Тормышны икәү бергә алып бардык. Бер-беребезгә риза булып, матур яшәдек диләр. Никахыбызда 61 ел. Шунда бәйрәм итеп киттек. Инде балалар җыелды, аныклар җыелды, башка кеше чакырмадык. 61 ел бергә гомер итәбез. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Менә шуны әйтеп китим яны. Бу җимак кыша. Әбигә бик ошаган ел. Безнең менә әнисенә шул кадәр ошаган. Авылга кайтабыз. Авылда ибар идәләр. Бөтен көтеп торалар инде. Рыкыя Рыкыя кайткан бик жараттылар аны. Хәзер дә монда берсе Казанда тора, берсе авылда үлеп торалар. Рыкыя апа. Безгә менә нитеп икебезгә бер кеше булып яшадык. Икебезгә бер кеше булып. 3 ел йөрештек. Аннары 3 ел үткәч без 73 елны 6 июльдә өйләнештек. Шамил абый мастер булып эшли. Венера апа почтада хезмәт куя. Язмыш аларны Пермь өлкәсендә чыраштыра. Эш буенча сәфәргә киткән чак иде дип искә алдылар алар. 2 бала, ул һәм кыз үстерәләр. 5 ыныклары бар. Быел бергә гомер итүләренә 50 ел була. Балаларыбыз бик тәртипле, Аллага шөкер. Хәзерге көндә мәрхәмәтле, безгә дә булышып торалар, игелекле. Үзебез дә эшләдек, безгә карап эшләүче булганнар да, эшчән булганнардыр инде. Менә шундый үрнәк гаиләләр күңелгә тынычлык, өмет бирә. Канатлары аерылмыйча, озак гомер кичерергә язсын аларга. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Азалия Прокофьева. Синде ерак карак кашырып кой ул Валентинканы, яме? Син идең ул минем мәхәббәтем, күктә янар якты йолдызым. Тәҗрибәле парлар белән тугрылыклы мәхәббәт турында сөйләшүнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Асинова бистәсенең Ак калпак җитәкчесе Рәмзия Мулахметова инициативасы буенча Сияз Гыймадинов исемендәге Асинова гимназиясе коллективы белән берлектә Пар канатлар дигән күркәм чара узды. Шушы чара мен инде монда балаларның булуына бик сөендем. Югары сыйныфлар обязательно булсын дип утырдым. Шуннан да үзләре дә шаулаганнар бик дөрес. Чөнки ул бу әби бабайга да түгел әйме. Ул безгә дә түгел. Ул менә шушы бүген 11-9 сыйныфта укучы балалар өчен бик кирәк чара. Менә булай да яшәп булай икән бит әле. Менә шушылай яшәргә кирәк. Менә шулай яшәсәң генә бәхетле булып була. Үзең дә һәм башкаларның да бәхетле итеп була дигән шушындый үткәндер аларның башыннан. Беренче өлешендә бу үрнәк гаиләләр белән танышырбыз. Аларның бәхетле яшәү серләрен ачыкларбыз. Чара чыннан да символик. Аның алып баручылары 13 ел бергә гомер иткән Вафиннар гаиләсе. Үрнәк гаилә булу ул үзеңне күрсәтү түгел, ә йөрәгеңне тыңлап, акыл белән бергә эш итү.
Бүгін шуның хәтле сокланып утырам сезгә. Шундый итәгатьле, шундый матур, күпме гомер кичергән татар гаиләләре. Рәхмәт сезгә бик зур, сезгә озын гомер, бәхетле, шатлыклы гомер, балаларыгызның, аныкларыгызның сезгә гел матур, мәрхәмәтле булуларын гына теләп калам. Тагында матуррар елларда яшәргә язсын. Сау сәламәт булыгыз. Оныкларыгызның рәхәтләрен күрергә язсын. Аларның сезнең алда биеп йөрүләрен күрергә насыйп булсын. Сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз. Рәхмәт сезгә. Чыннан да, һәр гаиләдә бала туа. Шул баланың бәхете, гомере озын булсын дип теләп, кадерләп үстерәләр. Кичкән юллар, тормышта булган хәлләр артта кала. Гомернең алтын, бриллиант елларына җиткәч, һәр кемгә дә кара каршы утырып, әлдә ярый син бар янымда дип дәшергә насыйп булсын. Шаны калабыз инде мондагы Асиновадагы балалар шундый үрнәк гаиләләрне карап, матур гаиләләр кырырлар дип шанасы килә. Бик зур рәхмәт, бәйрәм белән. 36. Безнең менә бар теләгебез дә шул иде. Без балаларга сезне күрсәтәсебез килде. Рәхмәт сезгә барсы өчен дә. Рәхмәт үзегездә шундый булганыгыз өчен. Үзегез кебек шундый тәрбияле уллар, кызлар тәрбияләп безгә оныклар биргәнегез өчен. Һәм нәкъ тә менә үзебезнең татар гимназиясендә укытканыгыз өчен. Әйе, менә шулай парлашып гомер кесенә килүгез. Ходай Тәгалә сезгә сәламәтлек бирсен. Тагында парлашып, озын гомер кичерергә насыйп итсен. Бер-берегезнең хөрмәтен күрсәтеп, балаларыгызга үрнәк булып яшәгез. Безгә үрнәк булып яшәгез. 35 ел партнерлар тапшыруын алып баручы буларак, шушыны оештырган кешеләргә, анда катнашучыларга рәхмәт әйтәсем килә. Ашаган белми тураган белә диләр. Шушындый кичәләрне оештыру, карап утыру күңелле. Гаилә никадәр нык булса, оннан килгән җылылык та шул кадәр көчле була. Ул бит иң олы таянычыбыз, иң ышанычлы сыеныр урыныбыз. Быел Аллаһ бирсә 33 ел була. Калганнарга, яшьләргә, яңа гына тормыш корган яшьләргә дә шундый ук озын гомер теләп, бәхетле, тату яшәсеннәр дип өметләнеп калабыз, теләп калабыз. Инде безгә шушы әлеге мероприятиедә катнашкан бабайлар примерында 50-не дә тутыргасын, 60-ны да тутыргасын, гомер бирсен берүк. Әлеге парларга сокланмый мөмкин түгел. Чарада алар яшьлеген үткән елларында искә алды. Матур парлар өчен уеннар оештырылды, истәлекле бүләкләр, рәхмәт хатлары да бирелде. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Азали Прокофьева. Эштә коллегалар, өйдә ир белән хатын. Ой, син безне сөйлисеңме? Юк, тормышка ашкан хыялым. Резидә белән гаилә кору дигән Артем Пискунов. Коллегаларыбыз. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары Артем Пискунов һәм Резидә Сәләхованың кавышу тарихлары белән танышыйк. Безнең училище Гоголь 2 урамындагы бина 2 бинадан тора һәм без училищеда укыганда да менә шулай киенмичә генә кыш көне дә, яз көне дә, көз көне дә киенмичә генә йөгерә идек. Футболкалардан, чешкалардан. Һәм аларның аяклары җүшләмәсен өчен җүшләнсә чешка тизертыла, без аларны күтәреп йөртәдек. Менә булай группада егетләрдән күтәрттерә идек. Һәм менә шулай йөгерә идек 2 бина арасында. Борынгылар Рим мифологиясендәге мәхәббәт алласы Купидон үзенең укларын теләсә кайчан һәм теләсә кая ата ала дип санаган. Бүгенге сюжет геройларына ул уклар Казан театр училищесы баскычында укый башлаганда килеп тия. Шушы элекеге борынгы баскыч инде ул. Монда без генә гашык булмаганбыздыр инде. Безнеке соңгысы да булмагандыр. Шулай. Артем Резидәгә тәүге тапкыр беренче курслар бәйрәмендә күз сала. Шул Резидә башта Артемның ихлас хисләренә игътибар итми. Яшерен батырын түгел, башка күзәтүчеләр да җитәрлек була. Бер дәрестә утырасың бит инде.
аудиторияда отырасың, оқытушы сенен біраз сұрау берсе, оқытушы алдында ұят түгіл, әрізде алдында ұят бола башлайды. Әрізде оқып келген бұл деп, оқытушының фикірі бір оғыржы түшіп қала башлайды сеңе. Так, Пескунов. Әйтесің ауыз бар бет енді. Бір-екі штапқар айтып та қарадым енді. Аңнамады. Сандық алтынға алғыштырмен бітмен сені. Училищені бітірдік, ішке кірдік театрға, бірге ішлей башладық, 2 ел ішледік. Шундан соң ғана әлі менің нәрселер өзгерді. Башымдамы, жүрегімдемі? Артемға қарата. Айгүл ile спектаклін шығарған уақыт еді ол. Мен анда ойнамайдым. Артем шунда Ричард Галин деген образны башқара. Мұстай Кәримованың авторы. Һәм героиня Айгүл артынан йөрейінді. Шундай жауапсыз мәхәббәт, алар бірге ойнап үскәннәр. Үлеп ярата инде Айгүлне, балық ашсым келе десе, балық тотып кайта, җиләк десе, җиләк җыеп кайта, шундай инде. Айгүл һаман тегін индидер бір хыялындагы мәхәббәтен көтә, моны күрми дә. Шуннан мен уйладым да. Айгүлдә үземне, Ричардта Артемны күрдем дә. Һәм мағайын аның шул вақыттан инде талантлы актер екенін көріп, шунда нәрселер өзгерді инде. Нәрселер 180 градусқа өзгерді де, шундан жүріп кеттің деймін. Артем 6 ел Резиданы қаратырға тырыша, мақсатына ерішкеш 4 ел ұшырашып ерелер. Әйінді тулысынша ереген яулар үшін хәтті Санкт-Петербургқа да алып бара. Мәхәббәт Кав тауларында көшірерге сәләтлі дейлер. Хақсызлар екен. Мен тәқдим ясағанда да Резиде ойлап қараңыз. Жоқ, мен рационал кіші. Көз алдына кетіріп қара, менің тігі. Мен іштен. Жоққа кетмеді ме кәйінде Питер ақшасы? Зірі бұрын бұл, мен бұрын Питерға. Жоқ деп етмеді не ярар. Мен бек туңа тұрған кіші, мен қышқыны күйеуге шықмайым айтам, әйді келесі жайыны күтейік. Күттік те енді келесі жайыны. Майда айтайынды. Әйді, не, жай-жиде бетінді дей. Шоны не? Бұның ойында да жоқ, күйеуге шығарына жеймей. Бұқаман шылай жүр. Мен мұны жүрден. Бұл жері, маңа рәғет. Маңа не өтендігі? Мен тегі не, әзірек не шекілі. Тұқталі сен, әлі нәрсеге шығарып бітірме мені. Олай болмады бітінде. Мен де сенің қадіріңні білдім бітінде хан білем. Тышқа шыққан мұ? Ертеңгі шафаттысыны янасың. Итер қояр. Әскерге 9 ай еді, мен коляска біле орамға шықтым, менің туған күн 8 декабрь. Сен қоя демейтем, мен әскеріне ғавасулатырға орамға шығып барабыз. Детский площадкаға мін әлі де міндім. Біздің йорт бұлай, Пахаров есіман енді. Біз бұл яқта тұрабыз, мұнда кірәлі йортның ішіне әдейінді. Шында кірдім, бұл коллегалар білен, мен оқытқан студентларына алып келіп, тігілер шарлар білен, нелер қойып, аппаратуралар қойып, гитараларын білен, микрофонлар білен, меңа бағашылап язған жырларын жырлап, мәш кетіріп. Қыш күні ме, декабрь, солқын. Колясканы бір, Илнұрбай Назаров нетіп тұра, әскеріне. Ол әтіп тұра. Мен жылы-жылы мұны тыңлап тұрам. Тегінде артта студентлар бұттан соққыда басып тұралар. Мәш келіп. Сен бет менің көяшым, шешеклі, güzel yazım, күнде бөлек итесің, йөрәгеңнең барын азым. Менә инде 20 ел Яңа ғасыр телеканалы үзенең иң яхшы югары сыйфатлы тапшырулары белән тамашачыларны сөендерә. Бу югары уңышларга ирешүнең сәбәбе Яңа ғасыр телеканалында хезмәт итүче эшләрен яратып башкаручы көчле команда булуындадыр да мөгаен.
Шулай, яратмасақ мында эшләп тә булмас иде. Телеканалның саллы эзле тарихын искә алып үткәннәрне барлыйк. Бу еллар республика тормышында да зур вакыйгалар белән истә калган. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2007 елның 14 февралендә республиканың иң өлкән районнарының берсе Лаеш үзенең 80 еллыгын билгеләп үтте. 2019 елның бу көннәрендә Рөстәм Миңнеханов Сочида эш сәфәрендә булып кайтты. Яна бер ел үткәч Казанда Татарстанның халык язучысы Әмирхан Еникигә мемориаль такта ачылды. Хазина Милли сәнгать галереясында Татарстанның халык рәссамы Рабис Салаховның «Милли көйләр эзеннән» дигән күргәзмәсе ачылды. Рабис Салаховның күргәзмәсе Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында оештырыла. Күргәзмәдә соңгы 10 елда иҗат ителгән рәсем сәнгате, графика, декоратив ясалма сәнгать әсәрләре тәкъдим ителде. Яп-яшы урам күз алдында калган кыйма буеннан апаларын суга барганнарын карап калганнар идем. Алар әллә кая киткән кебек инде еракка баралар, чишмә, тәмле чишмә авылның икенче башында. Бала чактан калган хатирәләр күңелгә якын әйберләр бирде. Әйбиләрнең палас сукканы, бабайларның киез итек басканы, әниләрнең җыр-җырлап шигү чиккәне. Булар барысы да рәссам Рабис Салаховның иҗат дөньясы. Буенча мин аларны бер туплама ясадым. Бу борынгы үзебезнең риваятларга, борынгы поэзия үрнәкләренә багышлап эшләнгән халык җырлары. Халык җырлары күбесенчә монда алар күбрәк тә әле. Рәссам булмаса, бәлки ул шагыйрь яисә җырчы була алыр иде. Күңелендәге көй аһәң ритмнарын киндергә күчерә ул. Шагыйрьләрнең әсәрләре дә аның иҗатында яңа сулыш ала. Менә бу теге лирик шигырьләре әллә нәрсәләр булганда композиция ягыннан шуңа күрә менә бу җир җиләгем, кура җиләгем, ул бит кызлар җырлап кына җырлый торган урманда җыр. Аннары монда кермәгән күзгә ачы җилләрдә дигән бер картинаның минем үзем әни белән җилеккә барган вакытта безнең куры, чокыр дигән чокыр бар шунда. Әрәбәлекле, шунда тирән караңгы чокырында әлләнчә җиделәгән сигез чишмә чыга. Шуның икенче ягында урманнан юл барадыр. Җиләк җыйып йөргәндә бер абзый җырлап үтеп китте. Күзгә ачы җилләрдә озын иттереп, матур иттереп. Ул теге урманда бер кеше дә булмаган, ныграк матур ишетелде. Шул менә сеңеп калды башыма. Шулай да иҗат юлын керамикадан башлаган ул. Ул да бик кызык. Анда потому что менә утны, суны, җирне бергә кушып, ут эчендә нәрсәләр чыгарып була. Үзенчә алхимия бөтенләй. Бөтен краскалар да биолары, глазурлар бөтенсе алар бер төрдә. Аксыл. Аларны кушып мисалларга кирәк. Кайсы белән кайсын кушарга кирәк. Ул яндырып бетереп, аны өстерәп чыгармыйча, бернәрсә күренмеш, шуңа күрә бик кызык минем өчен. Рабис Салаховның дизайнер буларак башкарган хезмәтләре дә бихисап. Алабуга шәһәрендәге Марина Цветаева, Надежда Дурова, Владимир Бехтеров исемендәге музейларның сәнгать галереясының эчке бизәлешләрен башкара ул. Бу әле эшләренең кайберләре генә. Күп еллар инде таныш һәм Рабис Мөгалимович үзенең иҗатында Татарстан Республикасында гына түгел, бүтән төбәкләрдә, хәтта мәсәлән Төркиядә Иске шәһәр шәһәрендә безнең татар музеен ачып җибәрүче бик күп үзенең кешеләрен куйган. Бу эш өчен һәм дөрестән дә мин хөкүмәт исеменнән без сезгә бик рәхмәтлебез. Хазина Милли галереясында Рабис Салаховның «Милли көйләр эзеннән» исемле күргәзмәсе ачылды. Монда аның татар халык җырлары, риваятләре нигезендә иҗат ителгән рәсем сәнгате, графика, декоратив гамәли сәнгать әсәрләре тәкъдим ителде.
халыкны элеккедән килгән декоратив гамәли сәнгате бар инде. Шуңа да тартымлык. Бер вакытта ул реалистик та, бер вакытта теге художникның үз ние белән, карашы белән, үзенең фантазиясе белән бер кадәр бизәкләндеребрәк, бер кадәр гармония белән эшләнгән әйберләр, әсәрләр. Менә шунысы белән кызыклы. Мен менә хатын кызлар образы шул хәтле мотор, нәзик, нечкәлек белән тасвирланган. Һәм менә бабайларны күрдем, менә дә алар шул кадәр моторлык белән яратып, сөйелеп эшләнгән әсәрләр. Әлеге күргәзмәдә Рабис Саляховның соңгы 10 ел эчендә иҗат иткән картиналары урын алган. Манзара тапшыру өчен Лилия Гайзатуллина, Андрей Мохов. Бүген татарның талантлы, иң күп иҗат итүче композитор Манзара тапшыруында кунакта Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илмир Низамов. Илмир, сәлам, хош килдең. Сәлам, Хәлләр, кайфләр. Кайфләр бик яхшы. Синең менә мондый бәйрәмгә мөнәсәбәтең ничек? Анасың син гомумән мәхәббәткә һәм 14 февральдәге гашыклар көне чараларына. Гомумән мәхәббәткә караш бик яхшы, чөнки мәхәббәтсез кеше түгел, кеше яши алмый. Шуңа күрә тагын бер сәбәп булса, кешеләргә бер-берсенә мәхәббәт белдерергә, мәхәббәтен күрсәтергә, минемчә бу начар түгел дип. Ошамаса андый җырлар иҗат итә алмас иде бит. Әлбәттә, аерым бер көнне шулай бөтен дөньясы белән кытырып ала икән, димәк, ярый инде, әйме? Бу атнада көтелмәгән үзенчәлекле концерт була дип ишеттек. Нәрсәсе белән үзенчәлекле һәм нәрсәсе белән көтелмәгән. Нинди яңа яктан ачыласың, Алла берсә? Минем өчен ул бик көтелгән концерт. Мин аны бик көтәм, чөнки мин инде күп еллар җыр сәнгатендә күп эшлим, чөнки татар халкы өчен, татар милләте өчен барыбер музыка дөньясы ул беренчедән җыр дөньясы. Һәм менә минем җырларым аерым күп яңгырасалар да, әле бер кайчанда шундый тулы, зур концерт форматында бөтен артистларны җыеп, әле шундый концертлар мин үткәргәнем юк иде. Бу эстрада юнәлешендә. Бу эстрада юнәлешендә, бу заманча җырлар, модный ритмлар, барысы да булачак, һәм тере оркестр, җанлы музыкантлар һәм безнең бик сәләтле җырчыларыбыз. Бер-ике көн камыр ашама, күлмәгәңдә таптаман. Бу бик пәри. Булачак. Бу җыр әлбәттә булачак. Мин бу җырны аерым бер урында куйдым аны, чөнки бу минем өчен бик кызык җыр. Тагын кемнәр башкара синең җырларыңны эстрадада? Бәлки без белеп тә бетермибездер. Менә бу җырны инде Илгиз Шәһрәзиев башкара, Алина Шәрипҗанова булачак кичәдә, Эльмира Калимуллина әлбәттә, аны инде без барыбыз да күп ишетеп беләбез. Илгиз Мөхетдинов, Илсә Хуҗина, Артур һәм Эльза Исламовлар, Идрис Газиев махсус киләчәк бу концертка, Руслан Сайфутдинов киләчәк бу концертка. Идрис абыйның да репертуарында синең җыр бар. Яки ул кунак булачак. Ул кунак булачак. Ул җырны без күп еллар элек яздырган идек, ләкин халык аны белми, һәм мин ул җырны менә күрсәтергә бик белмәң аптырап куйдык. Идрис абыйның репертуарында минем җырларым бар. Руслан Сайфутдин дидек тагын. Руслан үзе генә килмәячәк, ул үзенең группасы белән, премьер группасы белән алар эшәү киләчәкләр, һәм монда Башкортстан дуслыгы да булачак бу сәхнәдә. Һәм әйтәсе кирәк, монда безнең шагыйрьләребезнең бит инде иҗатлары да яңгырачак, чөнки мин күп еллар инде алар белән тыгыз элемтәдә Эрнат Харис, Резида Зәйниева, Гөлсә Батталова, Эльмира Җәлилова һәм башкалар сүзләренә язылган җырлар яңгырачак. Менә шул эстрада юнәлешендә синнән бер дә сораган юк, хәтерләмим, чөнки син безнең еш кунак, нинди генә чара булмасын, без һәрберсен яңгыратабыз дип алынсак, анда Илмир Низамов, оператынсак Илмир Низамов, мөснәтнәс тагын Илмир Низамов. Эстрада тагын Илмир Низамов булып чыкты инде, шуңа сөрис килә. Эстрада менә бу дуэты ничек барлыкка килә? Артистына карап җыр языламы, шигырен күреп син ки иҗат итәсеңме, яки синең киеңә тап булып шагыйрь шигырь язамы? Яки Бөтенесе дә бар. Беренчедән әлбәттә шигырь. Ул бик каты илһам бирә. Кайбер шигырьләргә син аны укыдың да, музыка үзе туа. Еш кына әлбәттә җырчыга карап та син язасың. Күп җырлар минем туды спектакльләр өчен язылдылар. Менә Биюпәри дип әйтеп киттек бит. Күп җырлар инде спектакльдә туалар, ләкин мин бик телим менә ул спектакльдә бер
yönelişte bir halde yaşı. Anlarsın ol jırlar kayber jırlar indi mene ayrım tırmış alalar hem tamaşaga tanılar. Müstakil tırmış. Spektaklini nişktir kururga kerek anın bilen tanışırga kerek. Spektaklga yazуу ayrım bir indi hal ешкана spektaklni әле bilmисең дә ничек булачак ул. Сен инде музыканы язасың, монда инде режиссердан күп килә. Күп җырлар инде алар махсус җырчыларга язылды. Менә мин мәсәлән әйтеп китмәдем әле Сәйдә Мөхәммәтҗанова да катнашачак концертта аның менә бер җыры махсус аның өчен язылган иде һәм ул җырны җырлаячак ул концертта. Шушы концертны гомумән оештыру кайчан барлыкка килде шундый теләк? Теләк күптән иде, ләкин ничектер вакыт җитмәйде, куллар җитмәйде бу концертка, ләкин менә бу арада мин уйлап куйдым, күпме инде аны көтеп була, аны бер эшләргә кирәк дип уйладым да мин һәм менә янымда менә шундый җырчылар миңа ярдәм итетергән җырчылар һәм әлбәттә музыкантлар. Валерий Кратков дигән музыкант, ул бөтен команданы җыйды. Менә шундый музыкантлар янында булгач, андый концертны әлбәттә ясарга җиңелрәк тә һәм ниндидер өмет тә уяна, моны эшләп чыга алабыз икән. Димәк, бу көннәрдә син шушы шара белән янып киеп яшисең. Шуның белән яшим, безнең репетициялар бик каты бара, шуңа күрә мин бөтен тамашачыны бик каты көтәм бу концертта. Бу бик үзенчәлекле концерт булачак һәм кайбер тамашачы бәлки Илмир Низамовны башка яктан да ачарлар дип уйлыйм. Алып барышы буламы әлеге концертта? Алып барасың. Үзем алып барам дип уйлыйм, чөнки ничектер дөрес булмас. Мин утырып торам анда сәхнәдәме, залдамы һәм башка кеше минем иҗатым турында нәрсә сөйли. Ул бик сәер дип тоелды миңа һәм мин син үзеңнең иҗатыңда тамашаларга җитәчәксең. Һәм минем өчен дә ул бер сынау була. Рояль артына утырып. Ничек мин бу җырны яздым, ничек бу җыр туды. Ярар, аңлашылды. Композитор, опер яза, балет яза, монсын яза. Хәзер алып бара да башлый икән. Олды барып җиттек җәмәгать. Әле тагында сюрпризлар булачак. Ну барысын да әйтеп тормыйм. Килгәч эш көннән үзебез күрербез, Алла бирсә. Илмир кунакка килгәнчә рәхмәт яусын. Biz һәр вакытта тормышыңда, иҗатыңда уңышлар теләп калабыз. Театр артистларын һәр вакыт дулкынланып каршы алабыз. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары безнең кунакханә сәхифәсендә. Бигрәк тә үзебезнекеләр булгач, тагы да икеләтә каушыйсың, дулкынланасың. Рәйхан Габдуллина һәм Татарстанның атказанган артисты Ирек Кашапов. Саумсыз, хуш килдегез. Айнар, сәлам сезгә. Без сезне махсус парлап чакырдык дип уйлап куйсыннар әле безнең тамашачылар. Ирекнең сөйлешенә хәтта күзләре кысылып бетте. Yok, bizning tema big g'odiy. Ул tip очрашуыбызның сәбәбе театр, музыка, яһин театраль музыкаль концерт турында сөйләшәбез килә. Чөнки мин карап өлгермәдем. Без бер театрда эшләсәк тә, мин карап өлгермәдем. Асылы нәрсәдән алганда? Җырлыйлар диләр, театральләштергән тамаша өлеше дә бар диләр. Бу концерт Рөстәм Яхин бөек композиторның тормыш юлына, аның романслары да җырланыла инде. Без аны Айдар абый Жаббаров белән куйдык. Иң элек инде аның шушы тормыш юлын өйрәнүгә багышладык. Аның интервьюларын укыдык, тирәнтен өйрәндек дип әйтсәң дә була. Шушы концертта аның иң танылган җырлары башкарыла. Сезнең тарафтан. Безнең тарафтан. Сез тарихны өйрәндек дидегез. Сез образларга кирип уйнашаксызмы соң? Әллә инде тарихны гына җиткерәсезме тамашачыларга? Әлеге шарада без һәрберебез үзебезнең ролебездә, мин белән мәсәлән спекулятны уйныйм анда. Ул инде анда сорау туа һәрберсендә менә Рөстәм Яхинның пластинкасын табып булмас микән дип таба алмыйлар, эзлиләр. Берсендә дә юк. Шуннан соң бу сүзне ишетеп, бер спекулянт килеп чыга да сәхнәгә. Мин үземнең плащымны ачып җибәрәм. Минем ике яктан да пластинкалар төзелгән була. Шунда инде Яхинның бер пластинкасы алып бирәм дә үземнең җырымны башкарам. Менә образда бар һәм шундук җырга кирип итеп син гади артистка да әвереләсең шулай ук. Син инде җыр башкарасың һәм Рәйхан син. Оныта алмыйм җырын башкарам.
Күзләрем тик сине эзлиләр, сипкелле диләр мине. Һәм Ришат Ахмадуллин белән без барыбер бергә булырбыз дуэтын башкарабыз. Бу җөмлә теләк булдымы яки җыр исемеме? Җыр исеме. Җөмлә шундый килеп чыкты. Без Ришат Ахмадуллин белән барыбер бергә булырбыз. Бу җыр исеме. Ярар. Данияр Соколов бигрәк тә безгә нык ярдәм итте. Әйткән менә сөйткәндә без инде көмәк репетицияларга җыйлайдык, айрымда җыйлайдык. Оркестр ягыннан да бик нык безгә ярдәм булды. Шеки һәр вакыт туктап әйтәгәрдә менә җырны җырлаганда да ул инде үзенең замечанияларын әйтә торган иде безгә. Димәк, сәхнәдә башкаручы артистлар үзләренең образларында персонажлар буларак та һәм артист буларак җырда башкарачак һәм әлеге җырлар тере тавыш белән оркестр озатуында булачак. Шулай бит театрның оркестры тулы составта шушы оркестрны концертны алып барачак инде уйнап. Безнең оркестр бик тә хәтер үзегез беләсез. Зурайды, инструментлар артты. Манзара алып баручылар. Инструментларыбыз бик артты. Шуңа хәтер тулайым оркестр белән без инде сезне барыгызны да куандырыбыз. Бу концертта бер дә көтелмәгән дидер чыгышлар булачакмы? Әйе, концертта Зөлфәт Фахразиев катнашачак, ул оркестр белән фортепиано концертын уйнаячак. Чакырылган кунак. Чакырылган кунак, махсус кунак. Без сөйлибез менә, бәлки кызыксында уянгандыр. Кайда күрә алабызсың без бу театр музыка яһинны? Бу Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында булачак язның 1нче көнендә. Ай, ничек мәхәббәтле итеп әйтә. Бүгін нинди көн икәнен хәтерлисезме? Әйе, бүгін 14 февраль. Әйтәм җыр сиңгел шулай килеп кенә утырасың. Сиңа инде бүләкләр ясаганнардыр, букет, гөлләмә чәчәкләр тапшырганнардыр бүгін. Мәхәббәт бармы, Рәйхан, ничек уйлыйсың? Әлбәттә бар. Әлбәттә бар. Син нинди фикердә йөрәк? Мин чынлап та мәхәббәт ул бар, мин аңа ышанам. Чөнки гашык булганда инде ул син бөтенләй үзгәрәсең. Син үзеңне бөтенләй башкача тотасың. Син романтик икән. Син читтән үзеңне кешеләр нәрсәдер әйтсә дә син аны ишетмисең. Син башка уйлар белән яшисең. Әйтик, аяк җилгә тими. Ярый, тагын бер сорау калган әле. Театр музыка яһинның дидер бер дәвамы булачакмы тагын дидер бәлки яңа төрә. Яңа төр чаралар. Шулай ук Муса Җәлилгә багышланган дип без беләбез. Һәм Музафаровка багышланган дип шулай беләбез. Һәм киләчәктә Алла берсә безнең алар беренчеләр иде дигән шулай концерт булачак. Ул инде беренче татар композиторларына багышланачак. Ярый, рәхмәт, аңлашылды. Әле бит шунысы да бар. Көтелмәгән төртмәле сораулар бирергә жаратучы алып баручы буларак. Ирекнең Булат булган беләбез без. Рәйхан Мәйсәрә, ләкин сезнең әле бер кашында дуэт ясаганыгыз юк. Бер дә соң түгел. Аңламыйча. Шуңа күрә менә шул 2 ел гына булса да, анда менә Булат белән Мәйсәрәнең дуэты бар. Сине сагынып, сине сагынып, абау җаным чит җирдән. Biz şurayımız içelim ya. Biz rəhmət, bir-birinizə şunduq күз қарашынан аңлап алдығыз, таналшыларыңыз да шундук туры келді. Қонаққа келген үшін рәхмәт яусын, ішігізде, ижатығызда, тұрмышыңызда, мөхәббәтіңізде оңышлар тілеп қалабыз. Күнімізді шунды емлендірдіңіз, рәхмәт сізге. Білесіңіз келсе, мына шулай ул, театр артистлары ойнығына түгіл, хәтта мотор иттеріп жырлайды, біле? Тапшыруға келгенде машина тәрәзәсінен көріп өттім. Алмаз зор шәшәк бәйләме алған. Ғашиқлар күнінен нықлап әзірленген. Ол шәшәк бәйләме миңа булмаса да, шын көңілден сүйіндім. Бізде көрдік, көзлік киеміз бейт, Аллаға шүкір. Сыр етіп күн әйтем, сені де зор бөлек күті. Әй, ол шәшәк бәйләме сайлап ерулері біз. Өзі бір бәлі, өзі икенші бәлі. Ялғыш әйтем екен, бик көңілі мезгіл ол, бик көңілі шығыл жамағат.
яратырга килдек без бу җиргә. Яратмыйча безгә ярамый. Яратырга кирәк Тахир кебек, яратырга кирәк Зөһрә кебек, яратмыйча безгә ярамый. Хәерле көн дип эндәшәбез безнең яраткан телевизор караучыларыбызга. Бүген тренд үзәгендә чәчәккә язылу дигән төшенчә бар. Бу нәрсәне аңлата? Сезнең өегезне флористлар һәрдаим яңа чәчәкләр белән тәэмин итеп торалар. Әйдәгез әле без дә шул мотор гадәтне үзебезнең көндәлек тормышыбызга алыйк. Димәк, безнең алдыбызда менә шундый үзенчәлекле ваза, бик мотор чәчәкләр. Димәк, без эшне башлыйбыз. Әйе, без сезнең белән бүген Гашыйклар көненә багышлап, матур чәчәкләрдән кечкенә генә бәйрәм ясарбыз. Төп чәчәкләрне сайладык һәм инде букетны, бәйләмне спираль рәвешендә җыя башлыйбыз. Лилия ханым, сезнең белән бик күп композициялар, чәчәк бәйләмнәре ясадык. Инде флористларның бөтен серләрен дә беләм дисәм, ялгыш булыр, ләкин шулай да бик күпне белдем. Ә менә бу чәчәк, нинди чәчәк икән ул? Ләйсән, бу ранункулус чәчәге, аны башкача лютик дип тә йөртәләр. Менә мондый матур декорда куябыз. Аның өчен тейп алабыз. Тейп инде ул скотчка охшаган тасма. Әйе. Шулай без аны алабыз. Башкага тейп белән беркетеп куябыз. Әлбәттә, без бу декорны бәйләмне җыйганда куярга тиеш идек. Ләкин соңрак куйсак та ялгыш булмас. Димәк, безнең букетыбыз әзер. Без чәчәкләрне хәзер чәчәкләрнең сабакларын кисәбез. Чәчәк бәйләме сезне заграк шалтандырып торыр өчен көн сайын ваздагы суны алмаштырыгыз һәм чәчәкләрнең сабагын кисегез. Сөйгән ярларыгызга бүләк иткән чәчәк бәйләмнәрне аларны һәр вакытта да шатландырып торсын. Иртә белән эшкә киткәндә дә, кич белән эштән арып кайтканда да яратып һәм яратылып яшәгез. Амин, шулай булсын. Җир йөзендә мәхәббәт яши икән, димәк, тормыш дәвам итә. Һәр вакыт мәхәббәт белән янып яшәгез. Аннан да гүзәлрәк, аннан да саф хис юктыр бу дөньяда. Күңелендә мәхәббәт дигән якты хисне йөрткән кешенең йөзе дә нурлы, эшләре дә уң була. Якыннарыгызга, дусларыгызга гел матур, күркәм хисләр генә бүләк итегез. Тапшыруыбыз ахырында да барлык тамашачыларыбызга мәхәббәтебезне аңлатабыз. Без сезне яратабыз. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Айдар абыйның җыры искә төште.